Окей, Алия? Зинһар. Күрдең? Әбри. Минем турында мени? Окей, Алия. Син минем 1,5 баллны алмакчы буласың Юк, юк, юк. Окей, Алия. У, рәхмәт сиңа. Мин анда шундый яшь, мин анда шундый чәчле. Тин тараран Шулай бетсен әле, бик матур Рәхмәт. Сәлам! Сезне уеныбызда күрүгә шатмын. Таныш булыйк. Мин Алия, сезнең ярдәмчегез. Сорауларыгыз булса, миңа эндәшә аласыз. Хәзер мин сезгә барысын да аңлатам. Сезнең турында түбәндәге мәгълүмат таптым. Әбри Хәбриев. Чын исеме Данияр Хәбриев. Үзен албасты белән чагыштыра. Айваз Сабиров. Үзен Әбри Хәбриев кебек атаган булса, Адыр Садыров килеп чыгар иде. Уеныбызны башлыйбыз. Миндә сезнең турында бик күп мәгълүмат бар. Шулай ук интернет киңлекләрендә сез әйткән яки кешеләр язган сүзләр дә. Бу сүзләрне сез әйткән булсагыз яки үзегез турында дип уйласагыз, мин дияргә һәм лайкны күрсәтергә. Сезнең турында түгел дип уйласагыз, мин түгел дип җавап бирергә һәм дизлайкны күрсәтергә кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен бер балл бирелә. Беренче комментарий экранда. Бигрәк матур, доброе лицо. Бу Бу Айваз турында, минем турында түгел. Миңа калса, бу Әбри турында. Да, былай былай күрсәтергә кирәк, билем? Юк, тукта. Син Әйе, шулай син син мине мине. Бу Әбри турында. Без бер-беребез турында дип уйлыйбыз инде бу очракта. Экранга игътибар. Күрдең, Әбри? Минем турында мени? Неужели минем доброе лицо? Кайчан язылган бит әле, Әбри? Анысы да бар. Анысы да бар. Әйе. Бер 10 ел элек язылган булса, минеке дә булырга мөмкин. Өйләнгәнче төшкән фотографиядер бәлки. Анда бөтенләй добрый инде, ты что? Әйтмәсәң дә. Бу видеода сез фильтрны кулландыгыз. Сез бала йөзе белән төштегез. Әбри, хәтерлисеңме, безнең бер видео бар иде, теге камазистлар. Анысында, анысында булмас. Юк, видео фото ул. Фото, фото, фото. Без аны икебез бергә куйган идек. Уеныбызны дәвам итәбез. Чираттагы комментарий. Менә ышан боларга. Монысы минем турындадыр. Минем турындадыр. Чөнки чөнки мин хәтерлим хәтта бу контекстын. Әле күптән түгел булды бу. Нәрсәдер куйдым да мин. Һәм шушы комментарийны укыдым. Әйбәт аңлата алдымы? Мин бу, мин, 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 мин бу. Айваз, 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 Айваз. Карагыз әле, окей, Алия, ярыймы менә аңлатып, ышандырып аңлатканнан соң беренчел фикерне икенчегә үзгәртергә. Хәзер җайлы инде ул әбригә үзгәртергә, чөнки мин аңа бит инде ышандырырлык итеп. Ярый, ярый. Ярыймы болай? Ярый. Окей, Алия, ярый диген. Ярый. Мин уенның кагыйдәсен аңладым. Яхшы кеше юк бу дөньяда. Уенның кагыйдәсен аңладым. Әгәр дә син кеше булмасаң да. Әгәр дә син беләсең икән шушы җавапның дөреслеген, кычкырып әйтергә кирәк түгел. Кулар да әйдә тизрәк. Дөрес җавап экранда. Бу видеода сез кешеләрдән иң шәп телеграм-канал турында сорап йөрдегез. Хәтерлисеңме? Айваз радиосы телеграм-каналын сораганда, Әйе. Мин теге сорадым да, аннан соң менә, менә, шуңа күрә әле күптән түгел булганга күрә телеграм-канал Айваз радиосы язылыгыз. Тик бөтен әйберне дә истә калдырып бетереп булмый, шуңа күрә бүген хаталар күп булырга тиеш. Мөмкин түгел, тиеш. Чираттагы комментарий. Бераз татарча акцент сизелә, конечно. Миндәдер инде бу. Миндәдер, миндә, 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 минеке турындадыр. Э, минем э, гомер буе менә татар русча сөйләшкәндә гомер буе э, татар акцентыннан котыла алмадым. Хотя и говорят, что у меня нет акцента. А син, ну, это же и очевидно видно, что у меня есть акцент. Урысча бер нәрсә сөйләгән булдымы? Бу арада. Гомумән алганда интернетта куйган булдымы синең берәр? Пост. Хәтерләмим. Чөнки минем рус телендә сөйләгән видеоларым булырга мөмкин. Шәхсән үземнекен хәтерләмим. Бәлки бардыр да. Шуңа күрә мин әйдә бу. Мин. Юк, мин. Мин бу. Мин бу. Мин бу. Кем икәнен хәзер ачыклыйбыз. Менә! Неужели миндә акцент юк инде, ә? Бу комментарий видео астында түгел, фото астында язылган. Фото астында бераз акцент сизелә. Әйбәт. Аңлатам. Бу Айваз Садыровның шәхси битендә бердәнбер рус телендәге посты астында язылган. А, аңладым. Миңа минем исемә төште. Мин куйган идем әбри. Күптән түгел дип әйтә алмыйм, берәр ел элек. Менә соңгы 10 ел эчендә бердән-бер татарча түгел, рус телендә язылган постны. Шуңа күрә искә төште. Чираттагы комментарий. Бу син түгел бит. Бу син түгел бит. Минем турыдадыр әле бу. Бәлкем берәр грим белән Бу син түгел бит. Берәр сакаллар, мыеклар ябыштырып, бәлкем шундый бер кыяфәттә төшкән фотосурәтне урнаштыргач яки видео куйгач. Бу күбрәк фотосурәттер. Бу син түгел бит. Бу син түгел. Бу син түгел бит. Түгел. Беренче моны, моны синең хатының да әйтә ала берәр көнне. Кайткач инде. Э, бу син түгел. Образда, образда. Нишләп мондый кыяфәттә кайттың син? Миңа да әйтә була. Әйдә син булсын әле. Мин булыйм әле. Мин булыйм әле, окей, Алия. Зинһар. Дөрес җавап экранда. У, рәхмәт сиңа. Нейрочелтәр аша үземнең бер фотосурәтемне, мин анда шундый яшь, мин анда шундый чәчле, Үзең турында шулай булсын дип хыялланган фотосурәт. Әйе, фотосурәтне урнаштырып куйган идем, шуның астына язылган. Шунда да, шунда да төрттереп син түгел икән әйтергә. Имансызлар диген, ятсызлар. Окей, Алия, чираттагы комментарий. Дөрес уйлыйммы мин, Алия? Нәкъ шулай. Дәвам итик. Уш китмәле. Уш китмәле. Бу, бу минем Айваз бу, Айваз, Айваз, Айваз бу. Дөрес җавап экранда. Без, без теге кыек атып туры тидереп тик утырабыз монда ха. Соңгы комментарийга күчәбез. Тиеш дигән әйбер юк. Бәлки миндәдер әле бу. Тиеш дигән әйбер юк. Әйдә, мин булыйм. На всякий случай гына мин дип әйтим. Менә беләбез хәзер нәрсәнең нәрсә икәнлеген. Дөрес җавап экранда. Беләсеңме нигә мин? Мин искә төште, кайдадыр кемдер тиеш дип язган, белмим, хатын-кызлар тиеш дип нәрсәләр язган идем мин. Безнең бит менә шул әлеге дә баягы син әйткән татарларга хас өйрәтергә теләү, син бер нәрсә генә әйтсәң дә каршы дәшергә теләү. Барыбер син шундый дусларың, син нәрсә генә сөйләсәң дә, теге каршы төшергә. Менә Бар, бар, бар. Дөрес, анда дөрес җавап юк. Син ак дип әйтсәң, ул обязательно кара дип әйтәчәк. Син кара дип әйтсәк, чөнки аның өчен синең фактның нинди булуы мөһим түгел. Ул дәлилләр китерә алмый, Әйе. ләкин барыбер үзенең теге үз 90 90 дигән Әйе. әйбер бар теге бездә. Һәм интернет аларны чыннан да фаш итте, чөнки бу кешеләр түзә алмый, син берәрсе язсаң, язырга гына торалар. Бу комментарийда блогерлар сез уйлап тапкан кагыйдәләр белән килешмәгән. Күрдеңме? Әйтәм, блогерлар тиеш дип. Әле анда гади генә шундый таләпләр иде. Блогерлар дөрес язырга тиеш, блогерлар матур сөйләргә тиеш дигән идем. Тиеш дигән әйбер куйдылар. Яхшы. Һәм син әйткән әлеге кагыйдәләр белән мин килешәм. Чөнки блогерлар алар нәрсә? Алар контингентны тәрбияли. Язылучыларны, шушы социаль челтәрне карап баручы яшьләрне тәрбияли. Һәм алар дөрес һәм камил язмаганда, аларның файдасы нидә ул блогерның? Алар бит ни дә булса барыбер теге күңел ачу максатыннан гына эшләргә тиеш түгел, алар бит файда да китерергә тиеш. Ни э, татар җәмгыятькә, җәмгыятькә, татар яшьләренә, татарның э, үсеп килүче э, яшь буынына һәм миңа калса, нәкъ менә блогерлар төгәл һәм дөрес яза белергә һәм төгәл, дөрес, камил сөйләшә белергә тиеш. Беренче турдан соң исәп. Әбри 3 балл, Айваз 6 балл. Алла. Менә, менә что значит программага тәһарәт алып килү. Минем программада хата чыкты. Сезнең өчен берничә шәхеснең сурәтләрен әзерләдем. Ләкин хата аркасында аларны шәүлә каплады. Сезгә бу кешеләрне танырга кирәк булачак. Бер дөрес җавап 2 балл. Бу турда сез миннән ярдәм сорый аласыз. Окей, Алия, кем бу сүзләрен ишеткәннән соң, мин сезгә мәгълүмат бирәчәкмен. Әмма бу очракта дөрес җавабыгыз өчен сез бер генә балл аласыз. Уеныбызны Әбри башлый. Игътибар экранга. Беренче шәүлә. Так. Сказал бедняк. Рауил Шарафиев түгел микән? О. Ияге, ияге Рауил абыйга бик тартым түгел. Әйдә, Рауил абый Шарафиев булсын. Ләкин ияк түгел сакал булырга мөмкин ул. Әйе, Хуҗа Насретдин э, образы булырга мөмкин. Мин хәтта менә белмим дә кем икәнен. Мин кызык, беләсем килә. Җавабыгызны кабул иттем. Дөрес җавап экранда. А! Менә Искиткеч булды бу. Уеныбызны дәвам итәбез. Чират Айвазда. Охо! Монда бигрәк тә борыны һәм иякләре әйбәт күренә. Колагы. Ләкин шунысына игътибар ит, ул фортепианода уйный. Моны әйтеп борылган. Борылган. Музыкант булырга мөмкин бу. Бу хат чәченә караганда я хатын-кыз, яисә шундый я бүрек кигән ир-ат. Бүрек кигән ир-ат кем була ала? Безнең бүрек киеп фортепиано уйнаучы ир-ат. Бармы андый композиторлар? Бу бер композитор. Ә бәлки бу берәр э, фильмнан, клиптан өзек тә булырга мөмкин? Бу бер классик э, композитор дип ошап. Э, Яки шаяру буларак берәр артист үзенең фотосурәтен урнаштырырга мөмкин әйе бит. Яңа ел алдыннан, мәсәлән, бүрек киеп. Ә бу бит э, әле фортепиано булмаска мөмкин, бу компьютер булырга мөмкин. Ул тагын нәрсә? Юк, бармакларының ниенә караганда, э, бармакларының шәүләсенә караганда икенче кулына гомумән бияләй киеп куйган ул. Әйе. Монда клавиатура булса, куллар бар, куллар бер-берсенә якынрак булыр иде. Компьютер клавиатурасы булса, әгәр мантыйк эшкә җиксәк, алар, ну, клавиатура максимум менә. Бу хатын-кыз. Мин моның менә инде гәүдә төзелешеннән үк аңлыйм. Бу хатын-кыз. Менә артта кара, әзрәк кенә шул теге арка ягы ничектер хатын-кызларга хас. Хатын-кыз бит инде менә шулай. Ә бәлки ул зуррак костюм кигәндер. Юк, юк, моның якасына э, караса, бу хатын-кыз. Беләсеңме, бу классик. Әйдә болай. Э, окей, Алия, миңа Окей, Алия, бер ярдәм бир. Минус балл булса булсын, әле мин бәрбер 3 балл әлегә э, өстенлек өстенлек белән барам, шуңа күрә ярдәм кирәк миңа. Бу моңның бөтен серләренә төшенгән хатын-кыз. Мин әйткән әйберне әйттең дә бирдең миңа. Мин әйттем. Бу классик хатын-кыз композитор дидем. Сара Садыкова. Дөрес җавап экранда. Субханалла, мин әйтәсем килгән иде инде аны. Шулай дип. Сара Садыкова булырга булырга мөмкин дип. Уеныбызны дәвам итәбез. Белмәсәң генә Миңамы бу? Белмәсәң ярар кем икәнлеген. Син беләсеңме моны? Мин беләм, мин таныдым инде моны. Тик әйтмим мин сиңа. Юк, мин дә таныдым аны. Ләкин миндә ике, ике вариант бар. Ләкин беренче вариант, бу кешенең мыегы күренми бугай. Бу Шәрәпҗанның хуҗасы Рамил Шәрәпов. Соңгы җавабыгыз шулмы? Яисә Рифат Зарипов. Юк. Рифат Зарипов яисә Рамил Шәрәпов. Рамил Зарипов. Миндә тагын бер вариант бар әле. Тик мин аны әйтмим. Рамил Шарапов. Дөрес җавап экранда. Күрдеңме? Кайдан таныдым диген? Чөнки әйтәм бит, эстрадалар күп түгел, менә мондый конфигурациядагы егетләр. Рифат дигән вариант бар. Шәпелгән ике яктан. Әйе, ләкин Рифат дигән вариантка караганда ничек Рамилнең вариантын якынрак иттем. Уеныбызны дәвам итәбез. Чираттагы шәүлә. Яңакларыннан кем икән таныдым мин моны. Азат Фазлыевка да охшаган бу. Әйдә, Азат Фазлыев булсын. Дөрес җавап экранда. Шалт. Бирегез Әбригә вариант. Икенче турның исәбе. Әбри 2 балл, Айваз 3 балл. Хәзер инде сезнең турында мәгълүматны мин түгел, сез үзегез бирәчәксез. Каршыгызда сораулар. Алар өч төрле категориягә бүленгән. Шәхси тормыш, иҗат һәм фәлсәфә турында. Шәхси тормыш турындагы сораулар өчен сез 3 балл, иҗат турындагы сораулар өчен 2 балл, ә фәлсәфә турындагы сораулар өчен 1 балл ала аласыз. Категорияне чамалап сайлагыз. Уенны беренче булып Айваз башлый. Монда бит дөрес яки дөрес түгел дигән э, Ихласлык. критерий юк. Әйдә 3 балл булсын. Җайлы бит. Нәрсә сөйләсәм дә. Мин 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 ышанам, ышанам, ышанам дип утырдым. Станиславский. Ышанам. Өч балл. Өч баллык сорау экранда. Гаилә бәхете нәрсә ул? Гаилә бәхете. Миңа калса, мин аны гади генә аңлатасым килә. Әгәр дә кешенең, аеруча ир-атның, озак гастрольләрдән соң, яисә гадәти эш көненнән соң өенә кайтасы килеп тора икән, өйдә аны кайт кайткачтын сөендерерлек вакыйгалар, кешеләр, нидер бер җылылык көтә икән, менә шул инде ул бәхет. Чөнки хәзер без аны молекулаларга бүлә башласак, монда бик күп, бик күп җөмләләр төзеп китеп булыр иде. Ләкин миңа калса менә иң гади шул аның. Җавабыгызны кабул иттем. Хәзер сорауны Әбри сайлый. Өйдә 3 балл. Мин кемнән ким? Гаилә бәхет нәрсә ул? 3 баллык сорау экранда. Бүгенге популярлыкка сине нәрсә китерде? Ну, дөресен генә әйткәндә, мин үземне супер-мега популяр кеше дип әйтә дә алмыйм. Иң мөһиме, син үзеңнең күңелеңә рәхәтлек китерә торган, ләззәт китерә торган эш белән шөгыльләнергә тиеш. Иң мөһиме шул. Яраткан эшең белән. Яраткан эшең белән. Уңыш ул җавап буларак үзе киләчәк. Әйе, яраткан эшең белән шөгыльләнергә кирәк. Һәм икенчесе, шуның параллеле, эшеңне яратып эшләргә кирәк. Менә бу очракта шушы ике комбинация бергә кушылып, уңыш үзеннән-үзе сиңа, синең артыннан ияреп барачак, үзеннән-үзе киләчәк. Чөнки тагын эшкә барасы бар инде дип түгел, ә син әйдә эшләргә кирәк, эшләргә кирәк. А, бүген менә моны болай эшлим, бүген болай итәбез. Бүген тә әйтәбез, әгәр дә синең эшеңдә янып тору бар икән, шушы билгеле бер эш өлкәсендә дип әйтергә кирәк инде бит, ай, моны эшләргә кирәк дип түгел, ә менә моны эшлибез, бүген моны эшлибез дип янып торасың икән, теләк бар икән, бөтен уңыш көттерми, тиз арада килеп җитә. Уеныбызны дәвам итик. Чираттагы сорауны сайлагыз. 3 балл. Бәйдә максимум белән уйныйк. Бетерик тиз генә без моны дигән. Бәлки юктыр 3 баллык. 3 баллык сорау экранда. Сәхнәдә тормыштан алынган хәлләрне сөйләргә туры киләме? Монда туры киләме түгел, кирәк дип җаваплар идем мин, чөнки әгәр син менә барыбер сүз трушный. Беләсең, дөрес, дөрес артист кеше. Хәзер тамашачы шул э, тормышта булган хәлләрне тыңларга килә дә инде ул. Син минем бер ярым баллны алмакчы буласың. Юк, юк, Менә Әбри әйтмешли, чыннан да э, үзең турында сөйләгәндә генә, үзеңнең баштан кичкән вакыйгаларны сөйләгәндә генә халык сине якын, якын кабул итә, сиңа ышана. Ышана дип инде менә аның сүзе дә шул бит. Ышанырга, ә ышанып була барлык дөрес вакыйгага. Яисә бик нык көчле алдакчы булырга тиеш син. Шуңа күрә бүгенге көндә менә э, сөйләүче кешегә, артист кешегә, сәхнә кешесенә э, хас сыйфат, ул да булса үзе белән бәйле вакыйганы яки эмоцияне сөйләү. Менә бүгенге көндә стендаперларның популяр булуының да файда э, нәтиҗәсе шунда, күрсәткече. Менә элек бит бар иде юмористлар, алар башкалар язган юморескаларны сөйлиләр иде, әй монологларны. Һәм әлбәттә аның бәлки үзенә дә туры килгәндер кайбер өлеше, ләкин ул башка кешеләр турында сөйли иде. Ә стендаперлар сөйли үзләре турында, үзләренең вакыйгаларын, һәм шуңа күрә алар стадионнар җыя да инде. 3 балл Айвазныкы. Уеныбызны дәвам итәбез. Яра кычкырма. 3 балл әйдә. Без, димәк, э, фәлсәфә һәм иҗат турында гомумән сөйләшмибез икән бүген. Без бүген комсызлар. Без күбрәк балл эшләргә кирәк. 3 баллык сорау экранда. Гаиләдә дә шундый ук шук оста теллеме син? Юк. Иң кыска җавап Әбридән. Гаиләдә мин күпкә кырысрак. Ләкин шуклыкны да югалтмыйбыз. Чөнки аңлатам бер әйберне. Әгәр дә балаларың мәктәптә дуслары белән аралашканда синең турында, әтисе, әнисе турында уңай фикер җиткерүен телисең икән, Син өйдә тормыш иптәшең белән шаярырга тиеш. Юмор осталары, комиклар, көлдерүчеләр алар Тормышта тормышта бик җитди кеше була. Шул җитди булганга күрә генә көлдерә белә дә бит инде ул. Әгәр ул тормышта да шундый булса, бәлки аннан көл, аның көлдерә белү сәләте хәле э, булмас та иде. Чөнки көлдерер өчен иң беренче чиратта интеллект кирәк, уйлау белү кирәк. Шуңа күрә мин әбине мактау рубрикасын ялгып Тулысынча синең белән килешәм, малай. Айда өч баллны миңа. Бирдем, бирдем. Борчылмагыз. Рәхмәт. Безнең уеныбыз тәмам. Аллага шөкер. Сезнең турындагы мәгълүмат яңартылды. Бүгенге уеныбызның җиңүчесе Айваз. Тан тарарам тан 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 тан. Котлыйм. Уеныбыз тәмам. Рәхмәт сезгә. Сиңа да рәхмәт. Тин тарарам Шулай тан бетсен тин әле, бик тан матур тан. Е, баш әйләнә.